өйләнешкәндә, по-моему, без ул вакытта без бер-беребезне яратмый идек. Ну, такого, фанатею. Ну, по-моему, до сих пор такого нет. Юк инде, юк. Шын мәхәббәт ул бит ул теге, белмим инде. Мин сиңа онытуны шакмын. Мен шын мәхәббәт, мин хәтерлим. Мин уны шын мәхәббәт, мин где-то 5-6 класста булган. Менә вот мин 10-нчы класс мәхәббәтне шулай нитәм. Когда мен просто менә с ума сходил. Мин ашый алмыйм, минне ул теге кызны күргәч теге калтырыйм итәм. Вот шулай итеп мин аны теге мәхәббәтне итәм. Влюбленность дигән. Улмы? Әйе, влюбленность. Ул мәхәббәт, вот ул вакытта мәхәббәт, ул бик опасный мәхәббәт. Чөнки анда сине отвергать итсә, син анда гел әллә нәрсә эшләргә мөмкин. Шуңа күрә вот ана шундый мәхәббәт, опасный мәхәббәт.